Тапшырының алдагы кытлау сәламен біз хөрмәтле милләттәшебез Аитова Мәстура Нәсип кызына юллыйбыз. Бүген 1 апрель көнне ул үзенең 80 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Олы гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Зиннур, килене Наҗия, оныклары Радик, Мәрьям, Зөфәр, Гөлия, аларның балалары Алия, Арслан, Азалия, Ясмина, Амир кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз фәрештәбез 1941 елның 1 апрелендә якты дөньяга аваз сала. Бөек Ватан сугышы елларына туры килгән бала чагы аның әлбәттә авыр уза. Бәхетен дә читтән эзләп йөрми. Неверкино районы Мансуровка авылында таба ул. Әтиебез Зәйнетдин Давыт улы белән 1964 елны без үскән җылы ояга нигез салып матур гаилә корып җибәрәләр. 3 балага гомер бүләк итәләр алар. 3 улны тәрбияләп үстереп, олы юлга аяк бастыралар. Кызганычка каршы әниебезгә зур кайгылар татырга күп туры килде. 2008 елны 2 улын җирләде. 2019 елны пар канатын әтиебезне дә мәңгелеккә узаттык без. Әмма сары сагышларга батмаска аңа бала оныклары ярдәм итте. Бүген дә безнең тормышыбызга ямь биреп, туып үскән өебезнең утын, нурын сүндермичә гомер кичерә. Тормыш Аллага шөкер дәвам итә. Кадерле әниебез, сине туган көнең, юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып яшә. Синең безгә күрсәткән игелекләреңне уйлап та, санап та бетерерлек түгел. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт сиңа. Әниебез, бәхетле кешегә олуг юбилейлар насыйп була. Матур булып, олыгаеп 70, 80, 90 тула. Быел безнең әнинең дә юбилее 80 яше. Әниебез безнең өчен иң кадерле, изге кеше. Киң күңелле әниебез күпне күргән, күп кичергән. Әти белән тормыш корып 3 бала сөеп үстергән. Хәзер инде әниемнең оныклары җиткән буйга, оныкчалары туган, тиздән алар җитәр туйга. Оныкчалар туенда да булсын әни урының түрдә, гомер атың арымыша 100гә кадәр торсын үрдә. Сез булганда авыл да бар, туган йортыбыз да исән. Ялгышмабыз, син ул әни безнең терәгебез дисәм. Ә без сиңа озак еллар әни диеп сөеп дәшик. Балаларың, оныкларың белән бергә гөрләп яшик. Куанычлар гына алып килсен, 80 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Хөрмәтле Мәстура Нәсиповна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, бу якты дөнья өчен. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, син үзең булган өчен. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дугалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дугалар кылам. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, шатлыгың тулып торсын. Кайгы хәсрәтләр бер вакыт йорт ишеген капмасын. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дугалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин
синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дугалар кылам. Әтти белән тигез гомер яшәгез әле шулай. Балаларның оныкларын күрергә ясын Ходай. Әтти әнигел көчлесез булсагыз иде һәр чак. Безне шулай кылачаеп көтсәгез иде һәр чак. Әтти әнигел көчлесез булсагыз иде һәр чак. Безне шулай кылачаеп көтсәгез иде һәр чак. Безне шулай кылачаеп көтсәгез иде һәр чак. Көтсәгез иде һәр чак.